Осы біздің махсус шәхси ход конкурсында жеңуші һәм аның мөмкинлеге бар бүген сәхнә артына чыгып җырчылар белән фотога төшәргә, аралашырга. Осы ни өчен әлеге менә конкурста катнашырга булдың? Көткән идең үзеңнең җиңү турында? Уйламаган. Кызык булды. Кызыксындым инде. Сөендегезме, гаиләгез белән нинди чара, нинди вакыйга? Шок идем. Бик тә көткәнем, но көтмәгәнем дә. Шатландым инде. Монда килүемә бик шатмын. Миңа бик хәзер әле үткән ике сәхнә артыннан бик тә кызык, әзерләнү әле бара. Артиздан уже кешеләр керә башлар инде. Менә кемнәр белән фотога төшәргә инде махсус теге үзеңнең списокны төзеп куйдыңмы? Кем белән фотога төшәсең? Кемнән автограф алырга? Мин теләгәм инде Радик Юлякшин, Гүзәлия, Ансу, Лия Шамсина, Айдар Галимов, Халида Бигичева һәм тагын башка йолдызлардан инде.